Сәрбиназ болам. Үшінші курста оқимын. Фундаментальный медицина һәм биология институтының үшінші курсында һәм бионанотехнологиялар лабораториясында өзімнің фәнни ішімді башқарам. Бүгін қысқаша ғана шул өзімнің фәнни ішім турында да сөйләп узачакмын һәм Петри хасасында нелер барлығында біз бүгін білешекбіз. Һәм менә әлеге лекцияның исеме шулай аталса да Петри хасасында нелер бар дип біз шул Петри хасасы тирәсендә генә әйләнмәячәкбез, аны читләренә дә чыгып китәчәкбез һәм алга таба инде біз беләчәкбез Петри хасасының нәрсә икәнлеген һәм анда ниләр барлыгын һәм аны кем уйлап тапканлыгын. Иң элек минем башлыйсым килә биология фәненең шундый аз фәннәргә бүленеше турында һәм биология фәненең гомумән башка шундый зур фән булып формалашкан фәннәр белән булган синтезы нәтиҗәсендә барлыкка килгән фәннәр турында. Биология фәне ул бик күп төрле аз фәннәрдән тора. Шуларның монда әле берничәсе генә күрсәтелгән. Алар исемле генә микробиология, ботаника, физиология, генетика һәм менә инде әйтеп узганымча, шундый зур фәннәр белән синтезы нәтиҗәсендә барлыкка килгән фәннәр ул биохимия белән биофизика, зоология һәм башка бик күп фәннәр. Зоология белән ботаника инде ул шундый классик фәннәр, аз фәннәр дисәк тә була. Алар инде күптәннән безнең эрага кадәр заманнарда барлыкка килгәннәр, ә инде яңа фәннәргә шул биоинформатиканы мәсәлән кертергә мөмкин һәм генетика һәм шундый яңа башка фәннәрне. Бу кешенең әлеге презентацияда булуы бик сәер дә тоелырга мөмкин. Бу Майкл Левит, ул үзе биофизик, химия физикасы буенча профессор һәм структур биология өлкәсендә профессор булып тора. Һәм 2013 елда аңа Нобель бүләген тапшырган вакытта тапшыру комитеты аптырашта кала бераз, аңа химия өлкәсендәме, физика яисә биология өлкәсендәме бирергә дигән сорау туа һәм ахыр чиктә аңа химия буенча Нобель бүләген тапшыралар. Һәм аның нигә ул бу презентацияда урын алды, ул микробиолог түгел. Чөнки мин аның күптән түгел генә бер интервьюсын укып уздым. 2014 елда биргән интервьюсы ул аны. Һәм анда шундый сүзләр бар, аңа сорау бирәләр. Сез алайда нинди фән белән шөгыльләнәсез соң, физика, химия яисә биология беләнме дип сорыйлар анардан интервью алучылар. Һәм ул җавабында үзенең әлеге бүленешнең инде искергәнлеген әйтә һәм әлеге фәннәргә ничектер бүленеш ул инде ниндидер үзен саклар, башкалардан ничектер аерыр өчен уйлап табылган әйбер иттереп күз алдына китерә. Мәсәлән, мин микробиолог икән, мин физиканы белмәскә тиеш кеше кебек булып чыгам инде. Яки ул әйткәнчә инде математик икән, химикларның сүзләренә кулак салмаска тиешмен кебек ди. Һәм аны үзенең фикере әйтә. Ул үзе физикларны, математика буенча белгечләрне, санак белгечләрен һәм химикларны һәм биологларны бергә җыярга яратам ди. Алар бергә җыелып нидер эшләгәндә шундый зур ачышлар ясарга мөмкинләр. Алар бер-берсеннән ничектер дәрес алар һәм менә бүгенге лекциядә дә безнең физика белән биологияның шулай бергә бер лекциядә кушылуы безнең барыбыз өчен дә файда гына булыр дип уйлыйм мин. Һәм инде лекциянең төп өлешенә дә күчеп китик. Микробиология. Ничек кенә сәер яңгырамаса, микробиология ул микробларны өйрәнә торган фән. Шул ук сүздән чыга инде. Әгәр дә инде сүзнең килеп чыгышына күз салса, ул грек телендә микрос кечкенә дигәнне аңлата. Латинчадан биос ул тормыш, логос инде барыбыз да белгәнчә ул фән дип тәрҗемә ителә. Һәм әгәр дә микробиология фәненә нигез салган һәм аның үсешенә зур өлеш керткән шундый галимнәрне ис калмасак, бу дөрес булмас иде. Иң шундый микробларның иң беренче күргән кеше дип әйтсәк тә була, ул Антоний ван Левенкук. Ул 17-нче гасыр һәм 18-нче гасырда үзенең тәҗрибәләрен уздырган һәм иң беренче булып микробларны микроскоп аша күргән. Ул микроскопны уйлап тапмаган, башка кешеләр уйлап тапкан, тик нәкъ микробларны микроскоп аша иң беренче күргән кеше булып Антоний ван Левенкук санала. Ул аларны бик кечкенә хайваннар дип атый, яки анималькулялар дип әйтә аларны. Һәм әлеге ачыш фән өлкәсендә генә түгел,
бүтін халык арасында да шундай бер сенсация булып тоела. Әлеге кичкенә хайваннарны куш тырнаклары өчен дә билгеле карар өчен бик күп халык җыела һәм кемнәр тели әлеге хайваннарны күрергә инде. Шулар килә ала һәм хәтта Петр I дә Антоний ван Левенгук янына әлеге хайваннарны карарга килә үз заманында. Икенче кеше микробиологиягә нигез салган Луи Пастер. Аның иң зур шундый ачышы пастерлау, пастеризация дигән әйберне ачу. Бу инде барыгыз да беләсездер. Мәсәлән, сөттә пастеризованный молоко дип язылган була. Бу ниндидер кыска гына вакыт эчендә, мәсәлән, 1 сәгать эчендә азык-төлекне зарарсызландыру була. Аны 60 градуска кадәр җылыталар әлеге сыйклыкны һәм 1 сәгать эчендә аның эчендә булган шундый микроблар халак булалар. Өченче галимебез ул Роберт Кох. Аның иң зур ачышларының берсе ул түләмә. Түләмә ул сибирская язва була, русча атамасы һәм туберкулез сәбәпчеләрен ачу. Һәм менә безнең лекциянең исеменнән инде чыккан Петри кайсасын уйлап тапкан кеше булып Юлиус Рихард Петри санала. Ул Роберт Кох белән берлектә ул аның ассистенты була. Алар бергә менә шушы лаборатор савыт-сабаларын уйлап табалар һәм соңрак инде әлеге савытка Петри кайсасы яки чинайга дип аталар, төрле чыганакларда төрлечә Петри кайсасы дип атала. Һәм ул менә шундый кыяфәттә. Ягъни аларның төрләре була. Бу инде бик шундый современный ди, хәзерге заман ул Петри кайсалары. Булар пластик. Аларның пыялалары да була. Пыяла Петри кайсалары иң еш кулланыла. Булар инде бер кат кулланыла торган Петри кайсалары. Алар эченә төрле тирәлекләр агызыла. Гадәттә шундый каты тирәлекләр. Алар желатин, агар белән баетылган булырга мөмкин. Шундый каты резина формасында инде килеп чыга шундый тирәлекләр. Һәм безнең 5нче галимебез ул Александр Флеминг. Ул антимикроб матдәне, то есть антибиотикны ачкан кеше. Пенициллин дип атала ул әлеге матдә. Һәм әлеге матдәне ачу шундый бүтән дөнья сугышы вакытында була. Әлеге матдәне ачу бик күп төрле микроблар барлыкка китергән авыруларны дәвалауда бик зур этәргеч була инде. Һәм инде монда бик шундый 5 төрле галимне генә без карабыздык. Әгәр дә инде сезнең башка төрле галимнәр турында да укыйсыз килсә, менә шундый китапны сезгә тәкъдим итәр идем. Ул «Охотники за микробами» дип атала. 1926 елда язылган ул китап. Аны 27 елда инде рус теленә дә тәрҗемә итәләр. Әле дә яңадан һәр күпмедер ел аралыгында ул гел нәшер ителеп торыла. Аның актуальлыгы бер дә кимеми. Бик тә кызыклы китап, укырга тәкъдим итәм. Җиңел тел белән язылган. Һәм инде микроб нәрсә соң ул? Менә микроб дигәч, күп кешеләрнең күзалларына шундый Доместос рекламасындагы кебек шундый җанварлар күзалларына килә, яки инде Левенгук әйткәнчә шундый кечкенә хайваннар, аларның шундый күзләре, нәрсәләре бар кебек инде, төрле очлыклары. Дөреслеккә әйтсәм, алар бик гади итеп төзелгәннәр. Менә мәсәлән, әлеге слайдта күрсәтелгән эчәклек таякчыга, Escherichia coli. Һәм инде микроб дигән сүзгә билгеләмәдә биреп үзек, инде капланылган. Микроб ул микроскоп аша гына күренүче тереклек иясе. Менә кешеләрнең гади күз белән күрүчекләре ул 70-80 микрометр тирәсе. Чагыштыру өчен 1 миллиметр ул 1000 микрометрга тигез. Һәм инде әгәр дә әлеге организмнарның зурлыклары шушы 80 микрометрдан да яки 70 микрометрдан да кечерәк булган очракта кеше аны күзе белән күрә алмый. Мәсәлән, эчәклек таякчыгының зурлыгы 0,4-3 микрометр тирәсе. Ягъни аны күз белән генә күреп булмый. Тик әлеге мисаллардан чыгарылмалар да була.
Менә мәсәлән, әлеге слайдта Тео Маргарита намбиенсис исемле бактерия күрсәтелгән. Ул бик зур бактерия, аны күз белән дә күреп була. Аның озынлыгы, зурлыгы диек инде 1 мм чамасы. Һич дә 50 микрометр, якынча 1 мм тигез, һәм аны гади күз белән дә күреп була. Ягъни аның өчен микроскоп кирәкми. Намибия күкерт энҗесе дип атала ул. Нәрсә соң ул микроб? Микроб ул әйтеп узганымча, кечкенә төр организм, күз белән генә күреп булмый. Һәм гадәттә ул бер күзәнәктән тора, һәм аның күзәнәге тышчадан, цитоплазмадан һәм тыш матдәсеннән тора. Аларның һәрберсенең үз функцияләре бар. Тышча күзәнәкнең туклануын һәм саклануын тәэмин итә, цитоплазмада туклыклы материал һәм матдәләр алмашу продуктлары. Тыш матдәсе ул бүленүдә һәм споралар ясалуда катнаша. Микробларның төрле функцияләре бар. Безнең тормышыбызда зарарлы микроблар да, файдалы микроблар да бик күп. Аларның инде билгеле булганча зарарлылардан сакланырга кирәк. Алар бик күп төрле ялкынсыз авырулар һәм инфекцияләр уятырга мөмкин кешеләрдә, һәм шулай ук азык-төлекне дә бозалар. Микроблар шул ук вакытта бик файдалы да. Менә мәсәлән, элек-электән үк микроблар ачылганчы ук кешеләр ипидә пешергәннәр, әче сөт ризыклары да әзерләгәннәр, һәм әлеге барлык менә шушы процессларда микроблар катнаша. Микроблар кайда очратырга мөмкин? Микроблар алар атмосферада да бар, һавада да бик күп алар, туфракта да, суда да, океан төпләрендә дә, һәм хәтта безнең организмда да бар. Һәм менә шундый факт, һәрбер кешенең 1,5 килограммын, яки кайбер чыганакларда 2 килограмм да дип әйтәләр, микроблар тәшкил итә, бактерияләр. Ягъни без шундый 2 килограммнан сызып ташлалабыз бездә, алар бактерияләр бездә. Һәм без литрага хәзер монда аңлатам нәрсәләр күрсәтелгәнен. Бу шул ук петричный аяклары, аларда ниндидер туклыклы тирәлек салынган, һәм беренче А өлешендә монда күрсәтелгән гади шәһәр фатирындагы һавадан утырту нәтиҗәсендә шундый. Димәк, бу инде беренче рәсем, ул шәһәр фатирындагы бу әйтергә кирәк әле җыештырганнан соң алынган материал. Б өлешендә бу, барыгыз да беләсезме, штаб резиденциясен. Бу шундагы һаваның составы. Бунда инде санитар нормаларга бик туры килеп бетмәй дисәк тә була. Һәм бераз гына генераль уборка ясарга кирәк әлеге җирдә. Һәм менә шушы бактерияләрне һәм гомумән берәр нинди ярсыткыч матдәләрне кешедә генә кулланып булмый бит инде, аның баштан кеше куллансын өчен башка төрле организмнарда әлеге матдәләрне сынап карарга кирәк. Һәм инде күбебез күнеккән, бер теге подобный кролик дигән гыйбарә дә бар бит инде. Күбебез күнеккәнбез, яки ул күсе, яки инде куяннар булырга мөмкин дип. Тик хәзерге вакытта бик күп төрле организмнарны кулланалар. Шуларның берсе безнең лабораториядә кулланыла торган организм. Ул менә шундый суалчан. Бу аның рәсеме генә инде, алга да без аның чын рәсемдә карап узачакбыз. Төрле җирләрдә суалчанны төрлечә атыйлар. Әдәби телдә инде ул суалчан дип атала. Әлеге суалчаннарның уртак атамасы бар. Барысы менә шул төр суалчаннар өчен ул нематодалар. Нематода дигән сүз ул шундый фәнни терминологиядә кулланыла. Һәм менә әлеге рәсемдә күрсәтелгән Cineravitis elegans исемле суалчан, ул якынча 1 мм тирәсе. Чагыштыру өчен безнең яңгыр суалчаны 4 см дип алсак, яңгыр суалчаныннан ул 40 тапкыр кечерәк. Ягъни аны күз белән күреп була, тик менә яңа туган суалчаннарны, яңа туган дип әйтәм, чөнки алар тереләй тудыралар үзләренең кечкенә суалчаннарын. Яңа туган суалчаннарны күз белән күреп булмый. Алар өчен микроскоп кирәк, һәм хәтта аларны микросуалчаннар дип тә атыйлар. Һәм нигә нәкъ менә шушы суалчаннарны кулланабыз соң без үзебезнең тәҗрибәләребездә? Чөнки алар, беренчедән, алар үтә күренмәле.
Ягъни без суалчанның içinde нәрсәләр, нинди процесслар барганын, анда аларның ишәклегендә нәрсәләр барлыгын үз күзләрегез белән күрә аласыз. Әлеге дә баягы ишәклек таякчыгы белән ошатып үстерергә мөмкин. Шерихи коли белән алар аны ашыйлар, бик яраталар. Һәм әле бездә дә бик күп ишәклек таякчылары безнең микробиомны да тәшкил итәләр. Һәм әлеге суалчаннарның югары үрчемлелеге һәм хайван кеше гены белән аларның 60-80% гены охшаш. Ягъни безнең һәм әлеге суалчаннарның 60-тан алып 80%-ка кадәр безнең геннарыбыз охшаш әлеге суалчаннар белән. Әлеге рәсемдә әлеге суалчаннарга шулай ук охшаган нематоды сурәтләнгән, бу аның рәсеме 20 тапкыр сурәтелгән, микроскоп белән төшерелгән фото. Һәм менә аның эчендә сез күрә аласыз йомыркаларны. Һәм инде җитлеккә әлеге йомыркалар өлгергәч, әлеге йомыркалардан кечкенә суалчаннар чыга һәм шуның эчендә инде аналыгы эчендә әлеге суалчанны йөриләр. Нидән микроскоп аша бик әйбәт күренә алар. Һәм монысы башка суалчан, турбатрикс исемле. Мин үзем шушы суалчаннар белән эшлим, алар белән тәҗрибәләр уздырам. Һәм менә безнең минем фәнни эшемнең темасы шундый, шуннардан гыйбарәт. Мин менә шушы суалчаннарның диңгез бактерияләре белән мөнәсәбәтен тикшерәм. Шундай диңгез бактерияләре бар, Alcanivorix burkumensis исемле, без алда балаларны карарбыз. Әлеге бактерияләр нефтне таркаталар. Ягъни нефтне, мәсәлән, нефт белән пычранган тирәлекләрне әлеге бактерияләр белән чистарту мөмкинлеге бар. Аларны таркаталар һәм инде чистарталар тирәлекне. Диңгездә алар, диңгез, океаннарда бик күп таралганнар һәм инде нефт белән пычранган тирәлекләрдә алар бигрәк тә күп. Чөнки анда нефт бар, аларның ашаргалары, нефт күбрәк булган саен әлеге бактерияләр дә күбрәк ул тирәлектә. Һәм менә әлеге микроскоптан төшерелгән фотода безнең турбатрикс ацетия нематодысы сурәтләнгән һәм аның эчендә сез нефт тамчыларын күрә аласыз. Әлеге суалчаннар шушы бактерияләрне нефт белән бергә ашыйлар. Үзләренең тереклек итү вакытында. Менә бу Alcanivorix burkumensisның шундый рәсеме дип инде матур рәсеме, тик чынлыкта исә аларның бик матур түгел. Чынлыкта менә мондыйлар күренәләр. Һәм менә шушы аларны бергә культивацияләү вакытында әлеге суалчаннар белән нефтнең таркалуы тизрәк бара. Ягъни безнең инде суалчан рулында гына тормый, ул әлеге бактерияләрне шушы нәтиҗәсендә башка җирләргә дә күчерә һәм әлеге тирәлектә, нефт белән пычранган тирәлектә яңа бактерия колонияләре үсә башлый һәм тирәлек тагын да яхшырак чистара башлый. Шулай итеп, безнең экология ягыннан да микробиология фәне бик зур перспективаларга ия. Микробиологияны өйрәнергә кирәк, микробларны өйрәнергә кирәк, аларның безнең микробларны сакларга кирәк, алар бездә күп. Инде зарарлыларны сакланырга киресенчә. Шул иде минем сүзем. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сорауларыгыз булса, бирегез.